Бейік шағырының туған күнінде һәм туған тел көне уңайынан республика рәисе Рөстәм Миңнеханов татар зыялылары вәкилләре белән очрашты. Биредә берничә актуаль тема күтәрелде. Очрашу нәтиҗәсе Мөршидә Җихан репортажында. Исәнмесез? Буйлары белән Сабантуй журналынан аз гына зуррак балалар әнә шулай сәламләде. Балалар һәм яшүсмерләр өчен чыгарылган китап-журналлар күргәзмәсенең күләме зур булмаса да, тирән эчтәлеге җәлеп итте. Күләрсең. Күләрлек булса, булмаса, юларсың. Габдулла Тукай. Булары Апуш балалары, төгәлрәге Апуш балалар театр студиясе шәкертләре. Очрашуда чыгыш ясаган остазлары Алия Фәйзрахманова студия тәҗрибәсен Татарстан Республикасы күләмендә җәелдерергә, шулай ук конкурс нигезендә балалар театр студияләре спектакльләренә грантлар бүлеп бирергә тәкъдим итте. Койда бұл, нешік була, акча тараты булмасын, нендер көрәш буларга тиеш. Апушлыларның уңышлы тәҗрибәсен Камал театры режиссеры Фәрит Бикшәнтәев та хуплады. Анда бик җитди хәрәкәт, анда профессиональ кешеләр җитәкчелек итә. Нәтиҗәләр хупларлыкмы соң? Татар телебезнең, татар мәдәниятен театр сәнгате аркылы тәкъдим итү һәм яшүсмерләрдә, шушы без инде хәзер аны Апуш бацилласы дип атый башладык. Шуны яшүсмерләргә, балаларга, нәниләргә йоктыру безнең өчен ул ниндидер бер вазифа. Һәм инде безнең спектакльләребез барлык татар балаларын берләштерә һәм спектакльләребезгә килгән тамашачыларыбыздан да без инде хәзер минем Апушка йөрисем килә дигән сүзләр килә башлады. Димәк, безнең эшебезнең максаты дөрес юнәлештә бара. Biz инде 6 спектакль куйдык. 8 була. 8 була. Инде соныннан да бүлендек, әйе. Нинди спектакльләрен безгә алтысын бер сөйләр. Әйе, чынлап та бездә инде күп спектакльләр чыкты. Бу елны безнең 3 спектакль хәтерләсәм, безне Рөткән йөрәк, Авылы Тавыкбай һәм Мәкәрҗәдә театр. Без бу эшләр белән бик каты горурланабыз һәм киләчәктә дә безнең бик күп әйбәт спектакльләр чыгачак дип өметләнәм. Зыялылар буларак чакырылучыларның күбесе журнал мөхәррирләре, алар редакция каршында эшләүче шәкертләре белән килгән. Ялкынның төп максаты ул инде гомергә, яшьләргә иҗат мәйданы булу. Ягъни журналистлар өчен булсынмы, язучылар өчен булсынмы, алар беренче әсәрләрен ялкында бастырганнар. Һәм инде бүгенге көндә алар инде зур улпат шәхесләр булып җитешкәннәр. Бүгенге көндә дә без әлеге эшне дәвам итәбез. Безнең үзебезнең балалар редколлегиясе дигән төркем, звено бар. Ул инде нәкъ менә милли кадрларны үстерүгә юнәлгән. Анда журналистика белән, гомумән медиа белән кызыксынучы үсмерләр. Минем беренче мәкаләм нәкъ Ялкын журналы битләрендә басылып чыкты. Һәм менә әлеге вакыйга минем өчен дөрестән дә зур роль уйнады. Димәк, мин дә нәрсәдер булдырам дигән шундый ышаныч керде минем күңелемә. Форсаттан файдаланып, Ялкынлылар республика рәисен 1 июньгә билгеләнгән Ялкын журналының 100 еллык юбилеена чакырды. Өз ялкынга барабыз әйме. Рәхмәт сезгә. Әлбәттә, сез шушы сүзләрегез белән шундай куандырдыгыз безне, рәхмәт. Моң студиясе премьерасында Татарстан рәисе катнашкан иде. Алена Батулла бу юлы Чисто балалар театры проектын тәкъдим итте. Без сезне гаиләгез белән менә шул Чисто перформансына чакырабыз, спектакльне чакырып калабыз. Шулай ук яшьләр өчен блогерлык мәктәбен булдыру да өстенлекле юнәлеш. Минем шушы этнотематика төшерә алдына минем 100 мең подписчигы да YouTube'да инде бар. 98 булгандыр, 100 мең шул тирәсе. Төшерә башлагачта минем 245 мең подписчик YouTube'да. Сен инде акча эшли башладың. Реклама белән әзрәк. Балаларга татар музыкасын өйрәтүгә игътибар арттыру, аларны интернет челтәрендә булдыру, сәламәтлеге шикле балалар өчен махсус музыка мәктәбе ачу ихтияҗы да бар. Бер көндә генә нәрсәдер үзгәртәсегез килсә, ул булмый. Менә бүгенге безнең эшебез, аның нәтиҗәсе 10 елда күренә башлый. Ул хәзер күренмәй. Но аның нәтиҗәсе булачак. Аяз Әхлиуллин чыгыш ясаучыларның иң яше.
сәнгатькә бәйле икәнемне инде кечкенә вакыттан ук белә идем һәм театр түгәрәгенә йөри башлагач мин үземнең ничектер журналистикага тартылуымны аңладым һәм инде менә шул вакытта туры килгән Шаян ТВ кастинг игълан иткән иде. Менә мин шул кастинглар аша узып, үземне шушы Шаян ТВ журналистика өлкәсендә танып, менә шулай Шаян ТВда эшли башладым. Ул Шаян өчен мультфильм студиясын ачу тәкъдимен кертте. Гомумән әйткәндә, безгә әлбәттә аппаратуралар кирәк. Сәләтле балалар өчен шартлар тудыру бурычыбыз дип саны очрашуда катнашкан Илшат Әминов. Алар менә 1-5 елдан бөтен булган масса күләм чараларында баш мөхәррирләр, язучылар һәм менә безнең интеллигенцияның алга алып баручы кешеләргә әйләнәчәк. Республика рәисе өчен дә әлеге очрашу аеруча үсеп килүче буын белән бәйле проектларның күплеге уңай тәэсир калдырды. Аларның күбесе Марат Әхмәтов җитәкчелегендәге махсус комиссия ярдәмендә башкарылган. Һәрбер оешма белән иҗтимагый оешмамы, ул идарә структурасының министрлыкны безнең дистәләгән проектлар барысында алар эшлиләр. Инде күңелдә бер менә әйбер бар, безнең Казанда бик нәтиҗәле эшли торган икенче номерлы татар гимназиясе бар. Бу гимназиягә әти-әниләр хәтта Лаеш, Биектау, Яшелүзән районнарына хәтта балаларын китерәләр. Рәхмәт бик зур. Сезнең карар белән без анда яңа өстәмә бина төзелеше бара бит. Яңадан без анда 500 баланы өстәп ул мәктәпкә китерә алабыз. Димәк, Совет районыннан, Иделбуй районыннан, күрше районнардан хәтта балаларын китерәләр икән. Димәк, әти-әниләрдә балаларына туган телдә белем һәм тәрбия бирү ихтыяҗы бар дигән сүз. Минем инде ерак хыялым республикабызның башкаласы Казанда инде әти-әниләр шуның кадәр 2 сәгать юлда балалары белән йөрмәсен өчен Казанның тагын бер 2 районында шушындый чиста территориаль бәйләнешкә бәйле булмаган чиста татар мәктәпләре булсын иде дигән шундый хыялым бар әлбәттә. Һәм икенчесе менә безнең Вахит районында әлбәттә бер бик көчле нәтиҗәле матур торган балалар бакчасы да кирәк. Очрашу барышында Рөстәм Миңнеханов Милли телләр комиссиясе эшенең уңай нәтиҗәләрен берничә тапкыр ассызыклады. Нәтиҗәләрен күрәбез. Менә бу мәктәпләр белән эшләү, язучылар белән эш күренә, үзгәреш. Кыскасын әйткәндә, үзебездән башка безнең телебез бер шәй кирәк түгел. Туган тел ул ана теле, гаиләдән, әти-әнидән башлана. Тел сагында бердән булсак, киләчәгебез өметле дип тәмамлады очрашуны Татарстан рәисе. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.